Шәмсия Җиһангирова. Ул бит минем алтын сәгать. 5-нче бүлек. Вакыт белән бергә табылдык өчен борчылулар бер көн килеп бөтенләй юкка чыкты. Сәгатемнең урыны кырыда. Мин аны күрше абыйның иске тимер тәмәке савытына салып, бакча яклап абзар буеның үзем генә белгән урынына күмеп куйган идем. Шулай 2 ел вакыт үтеп тә китте. Шул 2 ел эчендә мин сәгатемне бер генә дә яшергән урыннан чыгармадым, такмадым дип әйтә алмыйм. Алдым да, тактым да, кеше күрмәгәндә. Аулакта. Ә быел яхшы укыган өчен бүләкләнеп, урман лагерына 2 атнага ял итәргә киткәндә сәгать төзәтүчедән кулыма ярашлы итеп беләзеген дә кыскарттырдым әле. Сәгать төзәтүче: "Охо-хо, шит илнеке, әтиеңнекеме?" дип сәгатемне кулында әйләндергәләп шактый торды. Эшен бетергәч: "Мә, югалтма, зуррак үскәч, егет булгач, беләкләрең юанайгач, кирәге чыгар" дип, беләзекнең үзе кыскарткан буыннарын ушыма салды. Сәгатемне 2 атна рәхәтләнеп тагып йөрдем. Кайбер малайлар әллә ниләр тәкъдим итеп карады. Кая ул? Алмашаммысың? Лагерь вакыты бетеп, өйгә кайтуга сәгатем янә сандыгына күчте. Мин кайтып күп тә үтми, олы апамның кияүгә чыгачагы мәгълүм булды. Дөресрәге, әти-әниләр күптән белгән. Мин генә лагерьдә калганмын. Инде егетнең дә әти-әниләре кызны сорап та киткән, туй көне дә билгеле икән. Жизни абый дигәнем әллә кайда ерактан түгел, үзебезнең авылныкы гына. Уңган егет, молодец, армиясенә дә барды, укуын да укыды дип, сүз чыккан сайын мактап кына тораны безнең әти белән әни. Яхшы, хуш, безнең идәге никах мәҗлесеннән, кыда кешеләрдә узган өлкәннәр туеннан соң яшьләр туе. Ягъни кызыл туйны минем булачак жизни эшли торган район үзәгендә ясамакчылар икән. Барыгыз да матур итеп җыелышып барасыз. Сез яшьләр дип, әни яңа күлмәк чалбарлар хәстәрләде. Машинага утырыр вакыт җиткәч кенә, мин абзар артына серле сандыгым янына барып килдем. Шулай булмый, 14 яшемдә апам туенда жизни янында чын егет икәнлегемне күрсәтергә тиештер инде мин. Туй гырли. Апам, жизни, бөтенесе би, җырлый. Менә жизни кеше мине дә биергә чакырды. Ой-хай, тәмам егет булгансың түгелме, Рәдис? Бигрәк матур басасың, буйда искә җиткән, кебегрәк сүзләр белән маташтырып та ала. Апам аны хуплый. Шулай булмый, әти-әнинең терәге инде. Мин күрсеннәр әле дип биегән шәпкә күлмәк җиңнәремне сызганып җибәрәм. Җиңешеннән ялтырап, алтын сәгатем килеп чыга. Апа сәгатемә күзе төшеп, бөтерелеп биегән җиреннән кинәт шып туктап кала. Кая нәрсә бу? Малаяктыгы. Бу бит жизнеңнең сәгате. Җиңеннән тартып жизнине дә биюеннән туктата. Салих дим, карале, күрәсеңме, бу бит синең теге су буенда таллыкта югалткан сәгатең. Хәтереңдәме? Апа их дигән зәһәр тавыш чыгарып, кулын баш очымда уйнатып ала, ләкин сукмый. Күпме кайгырдык без аның өчен. Ул бит әйтәле, малаяктыгы каян алдың? Бию генә түгел, әйтерсең, дөнья туктап кала. Мин үз-үземне белештермичә, кулымдагы сәгатемне салып идәнгә бәрәм дә урамга тымырылам. Кеше алдында бит, кеше алдында. Битем буйлап тәгәрәгән яшьләремне җиңем белән сыпырып җибәрәм дә, төнге урам буйлап каядыр караңгылык эченә ыргылуымны беләм. Менә, күрдеңме? Ди миңа каршы уй. Каңгырыш 40 елдан соң да беленә ул. Мин бит аны урламадым, таптым гына дип кычкырып җибәрәм. Кешесез ят урам дәшми. Төнге тынлыкны сискәндереп, кайтаваз гына яңгырый. Таптым гына.